Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Татарстанда коронавирустан тогын 2 кеше вафат. Шуның берсе шәһәрдәшебез. Дәүләт Думасы антитабак законы кабул итте. Тыюлар кальяннарга, электрон тәмәкеләргә, вейп һәм снюсларга да кагыла. Безнең ишек алды программасының беренче нәтиҗәсе сөендерде. Сидоровка бистәсендәге объектны шәһәр мэры бәяләде. 22 июльдә COVID-19-дан тагын 2 үлем турында билгеле булды. 11 июль көнне 38 яшьлек ир-ат вафат булган. Ул Чаллы йогышлы авырулар хастаханәсендә урта авырлыктагы вируслы пневмониядән дәваланган. Тик кискен респиратор җитешсезлектән пациентның гомере өзелә. Икенче вафат булган пациент Казанның республика клиника хастаханәсенә салынган. 22 июльдә аны реанимациягә күчергәннәр. 20 июльдә йөрәк үпкә җитешсезлеге аркасында пациент вафат булган. Ике очракта да вирус лаборатор тикшеренүләр нәтиҗәсендә расланган. Соңгы тәүлек эчендә Татарстанда 31 яңа коронавирус очрагы ачыкланган. Алар арасында чаллылылар юк. Безнең ишек алды республика программасы буенча беренче объект әзер. Әзер ишек алды Сидоровка бистәсендә урнашкан. Быел барлыгы 131 торак йорт янында ремонт көтелә. Шушы көннәрдә Мәләкәс аръягында балалар бакчасы да үз ишекләрен ачачак. Башкарылган эшләрне шәһәр мэры Наил Мәхдиев бәяләде. 51 яңа парковка урыны, 43 яктырткыч, матур балалар мәйданчыклары. Бу яңартулар Сидоровка бистәсендәге С1 йорты янында. Проектны финанслауга 16 миллион 500 мең сум акча бүлеп бирелгән. Биредә 700-дән артык кеше яши. Аларның сүзләренә караганда, ремонт 48 ел көтелгән. Шәһәрдәшләр үзгәрешләрдән канәгать, шулай да эскәмияләр өстәүләрен сорадылар. Шәһәр ясыйбыз дидегез Сидоровканы, сүзегездә тордыгыз. Бик рәхмәт. Алдагы көннәрегездә дә сәламәтлек телибез. Bütün rukovoditellerge, şehir rukovoditellerine, жетекчиләребезгә сәламәтлек бирсен. Безне шулай сөендергән өчен Аллаһы Тәгалә сезне сөендерсен. Мәләкәс аръягындагы Шаян балалар бакчасы да төзелеп биткән. Хәзер объектның әзерлеге турында документларны рәсмиләштерү бара. Август башында мәктәпкәчә учреждениедә 12 төркем оештырылачак. Шуның яртысы ясли булачак. Бүгенге көндә 195 сабыйның әти-әниләре гариза биргән. Особенно вот я прям приглашаю тех, кому нужна логопедическая группа 6 до 7 лет. У нас еще есть места, но они просто вот сегодня есть, завтра они могут закончиться. Поэтому те, кто нуждается, потому что в Замелекесе не было таких групп, да, это же впервые, с каждым занимается, каждый логопед, да, плюс закрепляет воспитатель все эти знания. То есть это замечательно, я считаю. Балалар бакчасына 223 миллион сум акча бүлеп бирелгән иде. Учреждение 220 балага исәпләнгән. Тагын 2 яңа балалар бакчасында Мәләкәс аръягында Хәмзә бистәсенең 19 микрорайонында төзелеш эшләре тәмамланып килә. Мәктәпкәчә учреждениелар балалар өчен август урталарында үз ишекләрен ачачак. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Дәүләт Думасы вейпларга, кальяннарга, снюсларга электрон тәмәкеләрне таратуны тыючы закон кабул итте. Закон проекты сенаторлар төркеме тарафыннан парламентның түбән палатасына 2017 елда ук кертелде һәм күп кенә бәхәсләр һәм дискуссияләр уятты. Хәзер закон тәмәке продукциясына гамәлдәге таләпләрне һәм шикләүләрне никотинлы булмаган барлык продукцияга тарата. Сүз шулай ук балик булмаган, аны куллану процессына җәлеп иткән, аларны биналарда куллануны тыюны бузган, процессны демонстрацияләүгә һәм башкалар өчен административ җаваплылык турында да бара. Штрафлар хәзер тәмәкегә карата гамәлдә булган кебек булачак. Дәүләт Думасына тагын мөһим өстәмәләр кабул ителде. Укучыларны тәрбияләү мәсьәләләре буенча Россия Федерациясендә мәгариф турында законга 3нче укылышта төзәтмәләр кабул ителде. Аларны Россия Федерация президенты Владимир Путин кертте. Закон тәрбия төшенчәсенең билгеләмәсе һәм тәрбия эшен оештыру механизмын ача. Ул 2020 елның 1 сентябреннән 2021 елның 1 сентябренә кадәр барлык белем бирү программаларының состав өлеше булырга тиеш. Төзәтмәләрдә Россиядә тәрбия һәм белем бирүнең бердәм системасы принцибы беркетелә. Шулай ук дәүләткә балаларда патриотизм, гражданлык һәм өлкәннәргә карата хөрмәт тәрбияләргә ярдәм итүче шартлар булдыру бурычы йөкләнә. Бүген беренче укылышта кабул ителгән закон проекты Конституциянең әлеге яңа нормаларын тормышка ашыруга юнәлдерелгән. Мәктәпләрдә һәм вузларда тәрбия турында закон 2020 елның 1 сентябреннән үз көченә керә. Белем бирү оешмаларының 2021 елның 1 сентябренә үз программаларына төзәтмәләр кертү өчен 1 ел бирелә.
Татарстанда 2020 елның 6 айында 17.593 кредит берілген. Оларның гомуми суммасы 36 миллиард 700 мең сум тәшкил итә. Бу хакта Татарстан министрлар кабинетында узган брифингта республиканың төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Фәрит Хәнифов хәбәр итте. Теманы хезмәттәшем Эльвина Андреева дәвам итә. Ипотекаға берілген кредитлар саны артуға республикада тудырылған оңай шортларды тәсир еткен. Мисал үшін, ешлер эшләре буенча министр Дамир Фәттахов республикада дәүләт торак фонды еш гаиләләр өчен социаль ипотека буенча беренчел кертем күләмен 10-5%-ка кадәр киметте дип билгеләп үтте. В качестве первоначального взноса можно использовать средства материнского капитала, а за рождение каждого ребенка во время действия договора социальной ипотеки государство списывает долг на сумму 200 тысяч рублей. Татарстан Республикасы президенты Рустам Миңнеханов тарафынан анонсланган еш гаилә яңа программасы кысаларында дәүләт торак фонды якынча 6000 гаиләне торак белән тәэмин итәргә планлаштыра. Исәпкә кую критерийлары дәүләт торак фонды тарафынан шәһәр һәм район башкарма комитетларына җиткерелгән инде. Брифингта ятим балаларның торак проблемасы турында да фикер алыштылар. Бүгенге көнгә бу категориядән 1568 кеше квартираларга мохтаҗ. Бу көнгә шушы 600 ятим балаларның 349 инде ГЖФ белән договорлар төзеп маташа. Ә инде 251 баланың, ятим балаларның квартирасы бүген списоклар төзелеп, хәл ителәчәк государственный жилищный фонд аркылы. И быел бөтен бала ул квартираларны алып бетерәчәк. Әйтеп китәргә кирәк, Рустам Миңнеханов республика хөкүмәтенә социаль ипотека программасын Татарстанның барлык яшь гаиләләренә киңәйтергә кушты. Эльвина Андреева, яңалыклар. Халыкны волонтерлык ярдәме гомуми кулланыштагы урыннарны дезинфекцияләү, дороханәләрдә шәхси саклану чаралары булу сораулары борчыган. Коронавирус таралуны кисәтү буенча чаралар күрү кирәклеген әйтеп, алар халык контроле порталына гаризалар калдырган. Бу темага барлыгы 464 мөрәҗәгать теркәлгән, 415 буенча сораулар шишелгән. Халык контроле системасына ел башыннан 40 меңгә якын мөрәҗәгать килгән. Территорияны ямьләндерү буенча мөрәҗәгатләр 21 тапкыр арткан. Шулай ук муниципаль юлларны карап тоту, төзекләндерү, юл хәрәкәтен оештыру популяр ачык категорияләр санала. Аларга теркәлгән мөрәҗәгатләрне һәркем күрә. Ябык категорияләрдән торак коммуналь хуҗалык хезмәтләре, коронавирус таралуны кисәтү юнәлешендәге гаризалар өстенлек итә. Халык контроле системасына көн сайын 290 лап мөрәҗәгать килә. Дөрес итеп җибәрелмәгән өчен аларның якынча 36%-ын модераторлар җиренә җиткереп эшләп бетерү өчен кире җибәрә. Мөрәҗәгатләрнең 60%-ын хатын-кызлар юллавы мәгълүм. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «АП Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. У вас есть уникальный шанс выгодно инвестировать денежные средства в недвижимость, купив земельный участок в коттеджном поселке Гренландия. Коттеджный поселок находится вблизи национального парка Нижняя Кама. Реализовано более 20% земельных участков. Телефоны офиса продаж 8 965 609 28 28. Медицинский центр флебологии приглашает на диагностику и лечение варикозной болезни, а также всех имеющих проктологические проблемы. Опытные сосудистые хирурги и проктологи окажут вам квалифицированную помощь. Телефон 91 99 92.